Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Зәйлеләр махсус хәрби операциядә һәлак булган Михаил Музыченко белән хушлаштылар. Район басу кырларында терлек азыгы әзерләү тулы көченә бара. Социаль хезмәткәрләр һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Зәй тагын бер батыр улы белән хушлашты. Кече сержант Михаил Музыченко сентябрь айында мобилизация буенча махсус хәрби операциягә алына. Ул Луганск һәм Донецк халык республикалары территориясендә хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Хушлашу мәрәсеменнән безнең репортаж. 5 июньдә Зәйдә махсус хәрби операция зонасында хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак булган кече сержант Михаил Музыченко белән хушлаштылар. Соңгы юлга озату мәрәсиме шәһәрнең Свято-Троицк чиркәвендә җаназа уку белән башланды. Хушлашу чарасы энергетик мәдәният йортында дәвам итте. Район башлыгы урынбасары Петр Уразайкин, Татарстан хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин, республика рәисе исеменнән мәрхүмнең гаиләсенең, якыннарының кайгысын уртаклаштылар. Это огромная боль утраты. Михаил с честью и достоинством исполнил свой воинский долг до последней секунды жизни. Он защищал наше Отечество. Кече сержант Михаил Музыченко узган елның сентябрь айында мобилизация буенча махсус хәрби операциягә алына. Әлеге кадрларда Зәйдән гуманитар ярдәм узату чарасы. Анда хәрби әзерлек урыныннан бер көнлек ялга кайткан Михаил Музыченко да чакырылы иде. Зур ышаныч белән җиңү безнең якта булачак дигән сүзләре онытылмый. Почти 2 месяца я нахожусь там. Большая часть ребят уже уехали, с ними тоже созваниваемся, общаемся, у них тоже все отлично. Победа все равно будет за нами. Мы в это верим. Махсус хәрби операциягә киткәнче Михаил автомобиль юллары идарәсенең Зәй филиалында хезмәт куйган. Мәрхүмне озатырга якыннары бергә эшләгән хезмәттәшләре килгән. Без Миша белән бергә эшләдек Куатта, бик яхшы малай. Добрый был, отзывчивый. Жалко малай инде, шундый ниләр булгач. Мәрхүм белән хушлашу мәрәсиме чәчәкләр салу белән тәмамланды. Михаил Музыченко һәлак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Югары дәүләт бүләген әнисенә тапшырдылар. Кече сержант Михаил Музыченконы яңа шәһәр зиратына җирләделәр. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре. Авыл хуҗалыгында бер эш икенчесенә ялганган. Бүгенге көндә авыл хезмәтчәннәре терлек азыгы әзерләү белән мәшгуль. Терлекләрне уңышлы кышлату өчен азык базасын әзерләүдә аграрийлар тырышып эшлиләр. Восток агрофирмасының нефть җитештерү комплексы басуында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Район басу кырларында терлек азыгы әзерләү тулы көченә бара. Барысы 3 отряд уешып, 5 комбайн җәлеп ителгән. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, бүгенге көндә 1500 гектардан артык күп еллык үлән чабылган. 3400 тонна сенаж, 205 тонна печән әзерләнгән. Восток агрофирмасы механизаторы Александр Уразайкин 6 елын шушы өлкәдә хезмәт куя. Туганнан бирле техникалар белән инде кызыксынып, шул ниләр белән 6-7 ел корманы бүндә генә эшлим. Төрле чәчүләр, корм әзерләүләр, бөтенесе бергә эшләп ятабыз. Көннәрнең аяз һәм коры булуы эшне тоткарлыксыз алып барырга мөмкинлек бирә. Урылган яшел массаны ташуда КАМАЗ машиналары бер-берсен алыштырып тора. Машина йөртүчеләр дә үз эшен яратып башкара. Араларында күп еллар эшләүче тәҗрибәле шоферлары да бар. Менә быел кормозаготовкаларда эшлибез. Андан соң инде уборочныйга керәбез. Кышкыны фирмаларда эшлибез. Безнең эш сезоны шулай инде. Авыл хезмәтчәннәрен көнгә 2 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин итеп торалар. Көннәр матур торганда, тамак тук булганда эшләргә була ди егетләр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Халкыбызның күркәм бәйрәме Сабан туе якынлаша. Быел ул 10 июньдә булачак. Бәйрәм кунаклары өчен нинди программа әзерләнгән? Бу хакта тулырак киләсе видео язмада.
Халкыбызның күркәм бәйрәме Сабан туе якынлаша. Быел ул 10 июнь шимбә көнгә билгеләнгән. Бәйрәм чарасы иртәнге сәгать 9-да ипподромда от ярышлары белән башлана. Ринат Вәрдиев исемендәге ял паркында Сабан туены тантаналы төстә ачу каралган. Программада авыл хуҗалыгы алдынгыларын, кыр батырын хөрмәтләүгә зур урын бирелгән. Бәйрәм мәйданчыкларында сәхнәләштерелгән күренешләр, шәһәр коллективлары чыгышлары, Мирас ансамбле үзенең матур җырларын яңгыратачак. Сабан туеның төп күрке булган милли көрәш ярышлары да махсус урында оештырыла. Татар эстрадасы йолдызлары концерты күркәм бәйрәмне тагын да ямьләндереп торыр дип ышанабыз. Айрым мәйданчыкларда татар халкының милли уеннары уздырылачак. Авыл җирлекләрендә исә Сабан туйларны үткәрү 11 июнь якшәмбе көнгә билгеләнгән. Барыгызны да милли бәйрәмебездә көтеп калабыз. Мәктәп укучыларының көтеп алынган җәйге каникуллары җитте. Алдагы 3 айга сузылган ялларны файдалы итеп үткәрү мәгариф бүлеге алдында торган мөһим мәсьәләләрнең берсе. Быел әлеге юнәлештә зәйдә 800-дән артык бала өчен мәктәп яны лагерьлар эшләячәк. Районда балаларның җәйге ялы ничек оештырыла? Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада. 1 июньнән зәйдә 855 бала өчен мәктәп яны лагерьлары үз эшен башлады. 500-дән артык егет-кыз ял һәм хезмәт лагерьларында булачак. Өстәмә белем бирү учреждениеләрендә ял итү күңел ачу программалар булдырылган. 1 июньнән шулай ук Зәй районында 17нче ел рәттән эшләп килүче Минем ишегалды лагере да ачылды. Балаларның каникул чорын файдалы уздыру максатыннан эшләнелгән әлеге проект шәһәрнең 20 мәйданчыгында эшли. Лагерьга йөрүче малайлар-кызлар белән Легенда 17 отряд аниматорлары шөгыльләнә. Минем ишегалды лагере проекты 1000-нән артык баланы үзенә җәлеп итер дип планлаштырыла. Алар ел әйләнәсе хезмәттә. Бәйрәмнәр һәм ял көннәре дә алар өчен гадәти эш көне. Чөнки хезмәтләре шундый. 8 июнь социаль хезмәткәрләр көне. Зәйдә 50-дән артык хезмәткәр социаль кайгыртуга мохтаҗларга ярдәм күрсәтә. Изге күңелле һөнәр ияләре белән безнең төшерү төркеме дә аралашып кайтты. Бүген имунсыга якынма бама, бүген кылмап беләсезләр. Чөнки безнең система буенча без аларны ошарга пешереп әзерләп башлатабыз. Социаль хезмәткәр Фәнилә Шихапова үзенең карамагында булган Әклимә әбине тәмле ризыклар белән сыйлый. Аңа 94 яшь мөстәкыйль хәрәкәтләнә алмый, аяклары авырта. Изге күңелле һәрчак ярдәм кулы сузарга әзер торучы Фәнилә ханым кайгыртуына мохтаҗ ул. Аларның менә 3-се система долговременный ухода дип атала торган системада. Аларның менә мин көн саен бу 3 әбигә көн саен барам. Көн саен аларны менә чәчләрен тарыйбыз, тарнакларын кисәбез. Без аларга бөтен нәрсәгә ярдәм итәбез, ашарга әзерлибез. Фәнилә ханым Кушилга авылында 8 кешегә социаль ярдәм күрсәтә. Көн дәвамында аңа һәр кайсы янында булып, өлкән яшьтәге кеше өчен кыенрак булган эшләрне башкарырга туры килә. Әби бабайлар да мактап кына телгә ала. Мактамаслык та түгел. 5 ел дәвамында күпме өлкән кешенең ярдәмчесенә һәм яраткан кызына әверелгән инде ул. Нәрсә ашасың килә? Кыймакмы, кыстыбыймы, ашмы, нәрсәкәй шулай итеп, шуны кош баласы күк, шуны көтеп торам инде. Ул әби нихәлдәп килеп кергәч, өйләр җәмләнеп китә инде. Бу да думдашлыктан бирүчеләргә мең рәхмәт, безне шушылай хөрмәтләп, без кемгә кирәк хәзер? Безне хөрмәтләп, шушылай итеп, безне тәрбияләгән өчен барысына мең рәхмәт. Ә мондай рәхмәтләре бу гомер эчендә күпме җыелгандыр, шуның берсе генә дә 1000 бәладән коткара диләр бит. Фәнилә Шихапова да шуңа ышанып, социаль хезмәткәр булуы белән горурланып яши. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре. Социаль хезмәткәр Рано Абрамованың һәр иртәсе үзенең карамагында булган өлкәннәргә ярдәм итүдән башлана. Ул Әхмәт авылында социаль кайгыртуга мохтаҗ 6 кешене карый. Алар көтеп торалар. Алар уже менә график буенча йөрим. Мин әйтәм уже икенче, например, график буенча составлять иткәндә, төзегәндә уже мин әйтәм шушы көнне киләм, шушы сәгатькә. Алар уже капкасын ачып торалар. Галина Борисова физик мөмкинлеге шикләнгән хатын-кыз, мөстәкыйль хәрәкәтләнә алмый. Изге күңелле Рано ханым аның зур ярдәмчесе. Үзенең карамагында булган ярдәм алучыларга ул ачык йөзен, йомшак сүзен жәлләми. Изге күңелле Раиса Фәрхетдинова Шакмай авылында 9 кешегә ярдәм күрсәтә. Социаль хезмәткәр ул һөнәр генә түгел, яшәү рәвеше рухи халәттә ди. Хәлләрегез бер кие? Бер кие, Аллага шөкер.
Аларның өен җыештыру, азык-төлек китерү, юындыру, ашарны әзерләү буларның барысы да Раиса ханым җилкәсенә төшә. Бу һөнәрне авылда башка эш булмаганлыктан түгел, ә тормышының мәгънәсен башкаларга ярдәм итеп яшәүдән күргәнгә сайлаган ул. Нигә сайланым? Ярдәм итәсе килде, өлкән кешеләргә ярдәм итәсе теге. Үзләре магазинга бара алмагач, идәннәрен җуалмагач, барыбер аларны әзрәк поддерживать итү кирәк дип уйлыйм мин. Раиса Фәрхетдинова бу өлкәдә 8 елдан артык хезмәт куя, олыларның ихтирамын яулаган инде. Аларга карата игътибарлы, мәрхәмәтле булуын өлкән кешеләрнең күп санлы рәхмәт сүзләре раслый. Кирәк әйберләрен барсында алып кайтып бирә, суларны алып кайтып керә, чишмәдән, өйләрне җыештыра. Зәйдә 50дән артык хезмәткәр социаль кайгыртуга мохтаҗларга ярдәм күрсәтә. Шуларның 15-е авыл җирлекләрендә хезмәт итә. Әлеге чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Тагын да күбрәк мәгълүмат белән сез Зә яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Шулай ук район газеталарына язылу кампаниясе дәвам итә. Зә яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, тизрәк Зә яфуклары һәм Новый Зәй басмаларына язылып калыгыз. Ә мин сезнең белән сау булышам, сау сәламәт булыгыз.